Хәйле көннәр, мөхтәрәм тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз, эфирдә әлбәттә тапшыру. Әлбәттә, ул Әлмәт шәһәрендә Мирза Каюмович Тахиров исемендәге беренче лицейда алып барыла. Һәм без бу подкастта лаеклы шәхесләр белән мәгариф, мәгърифәт, мәдәният һәм башка темаларга аралашабыз. Моңа кадәр әйтергә кирәк ки, безнең кунакларыбыз белән без гадәттә мәгариф турында сөйләшә идек, ә бүген исә тагын да кызыклы, үзенчәлекле иҗади темага аралашабыз. Бүгенге кунагыбыз безнең Рафаил Тухватуллин исемендәге премия лауреаты, Әлмәт драма театры актрисасы Резида Хәйретдинова. Юху! Йей! Исәнмесез? Исәнмез, хәйле көннәр. Хәерле көннәр. Ничек хәлләрегез? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Сез инде чакыруга мин шаба-шаба килдем. Мин күлдем, иң матур күлмәкләрегезне киеп килгәнсез. Әлбәттә, әзерләнеп, йөгерә килдем. Язга чыктыгыз, яз сизеләме? Яз сизелә. Ә менә театр тарафларында ничегрәк сизелә ул? Я үзгәрешләр бармы, юкмы? Репертуарда дисезме? Белмим, менә ички яктан, рухи яктан яки. Беләсезме, менә иҗат кешесе өчен эшке күңел халәте ул бик мөһим. Миңа калса ул иҗат кешесе өчен генә түгел, инде бар кеше өчен дә мөһимдер. Ләкин иҗат кешеләре без аны ничектер бик якын кабул итәбез һәм аның турында кычкырып әйтәбез дип әйтик инде, ачык әйтәбез. Миңа калса ул һәрбер кешенең дә күңел халәте бар бит инде. Ул күңел булгач халәтсез була алмый. Сәхнәдән кычкырып әйтәсезме сез? Юк, тормышта да ничектер без ул әйберләргә бик теге шундый кайбер кеше хәтта менә без бит инде аралашабыз, туганнар белән безнең бит инде гаиләдә бөтен кеше дә артист түгел. Алар безгә инде әзрәк теге ничек итеп йомшак итеп әйтергә, сәеррәк кешеләргә караган кебек карыйлар дим инде. Теге әлбәттә бар кешенең дә күңел халәте була, ләкин алар аны кычкырып әйтмиләр, ничектер һәрбер кешенең эшендә. Ә без аны кычкырып әйтәбез. Безнең кәеф булмаса, безнең кәеф юк. Әгәр дә яз икән, димәк ул яз. Кыш икән, димәк ул кыш. Ул безнең кытышкы кыяфәтебезгә, йөзебезгә чыга, телебезгә чыга. Шуңа күрә күңел халәтеннән тора дип әйтәм инде. Димәк, менә сезонга карап сез төрлечә уйныйсыз. Кыш көне бер үк рольне бер төрле башкарасы, аяз көне икенче төрле, шулаймы? Юк. Бу сәхнәгә кагылмый, бу эшкә кагылмый. Бу кешенең шәхсән үзенә генә кагыла. Син инде бирелгән ролеңне, ничек ул сиңа бирелгән, ничек син аны режиссер тарафыннан эшләгән, чыгарган, шулай уйныйсың да, сәхнә артында инде анда үзеңнең халәтең инде. Минемчә киресенчә әйтергә кирәк иде. Әйе, дип теге башка тамашачыларга мотивация булсын өчен, кызыксындыру өчен. Кыш көне дә килим, яз көне дә килим, бер генә тапкыр мин моны карадым, инде башка бармыйм дигән. Юк, әлбәттә, һәрбер спектакль алар инде бер-берсенә ошаган булмыйлар. Һәрберсе аның, без бит инде тере сәнгать, без кино түгел. Шуңа күрә алар безнең спектакльләр бер-берсенә һич тә ошамаган. Хәтта кай вакыт бездә бит инде кешеләр кемдер сүзен онытырга мөмкин, кемдер текстын онытырга мөмкин һәм шул нисбәттән чыгып, шул халәттән чыгып, ситуациядән дип әйтәм инде чыгып, хәлләр гомумән бүтән якка китергә мөмкин спектакль барышында. Кемдер көлеп җибәрергә мөмкин, кемдер сүзен онытырга мөмкин. Шуңа күрә төрле, әлбәттә, спектакльләр. Мин бераз гына аңлыйм, чөнки мин теге үзешчән дип әйтим, мәктәптә эшләгәч инде, мәктәп сферасында, мәгариф сферасында, мәктәп сәхнәләрендә чыгыш ясадым, мәсәлән. Башка зуррак сәхнәләрдә дә чыгыш ясаганы бар. Булай үзешчән буларак, любитель, яратучы буларак бу һөнәрне. Әлбәттә, профессиональ актер түгел, буларга теләгән идем, ләкин бу инде башка тема. Сезнең спектакльләрегез, рольләрегез турында да әле сөйләшербез. Ә менә иң башлангычына гадәттә һәрбер кунакка мин ул сорауны бирәм. Сез кайда тудыгыз, тумышыгыз буенча кайдан, кайсы яклардан? Мин Мамадыш районы, Усәли дигән авылдан тумышым белән. Мин анда 11 сыйныфны тәмамлагач. Усәлидә үстегез. Усәлидә үстем, әйе. 11 сыйныфны тәмамлагач, Казанга, Казан театр училищесына укырга керергә карар кылдым. Татар мәктәбендә. Әйе, татар. Авыл татар мәктәбе. Авылда, татарча, безнең урыс мәктәпләре юк иде ул вакытта, хәзер белмим, авылларда бит инде хәзер башкача. Гомумән мәктәпләр калдымы? Әйе, гомумән калды микән инде. Ләкин мин Казанга чыгып киткәндә керергә бик теләгән идем. Педагогический университетка. Шулаймыни? Ләкин анда укытучыга түгел, Айдар Фәзрахмановның җыр, вокал буенча, анда Айдар Фәзрахмановның кафедрасы бүлеге бар иде. Ул барган идеме? Җырлый гына тапшыру.
Аның ул бит инде җыр һәм бию ансамбленең җитәкчесе, аның үзенең ансамбле. Мин анда бардым, ул мине алам, кил диде. Мин аңа җыр, без инде ул вакытта авыл баласы, авылдан гына бит инде турыдан-туры берни дә әзерлексез, Шәһәр каласы, авыл баласы. Музыка мәктәпләре юк, бернинди анда теге авылда апаларның җыр түгәрәгеннән генә чыгып киткән балалар. Ләкин ничектер ул мине алды, алам, кил диде. Минем әти минем бик ничек дип әйтәм, шундый төпле кеше, ул үзе дә үзешчән музыкант, баянда бик яхшы уйный, үзлегеннән өйрәнеп инде, ләкин ул профессиясе буенча иҗат кешесе түгел. Ул миңа әйтте: "Син җырчы була алмыйсың. Синең җырчы булырлык тавышың юк. Ләкин синең тавышың бар." Шулай дип әйтте. Әйе. Син аны ача алмаячаксың, чөнки синең җырчы булырлык, менә чыгып җыр белән генә алдырырлык тамашачыны, андый тавышың юк. Ләкин син спектакльләрдә бик яхшы җырчы актриса буласың. Әйдә син театр училищесына барып кара дип. Ул аны каян белгәндер, Казанда ул бит инде театр мәктәбе бердән-бер, гомумән Татарстанда бердән-бер театр мәктәбе, Казан театр училищесы бүтән юк. Бар Казан мәдәният һәм сәнгать институты, ләкин ул артистларны, актерларны әзерләми. Анда җырчылар, эстрада, тагын нәрсәдер бүлекләргә бүленгән. Казандагы менә театр училищесы ул бердән-бер мәктәп. Шуңа күрә ул ничектер мине бик кыстады инде. Кайдан чыгып әйткәндер ул аны. Менә мин шунда бардым һәм әзерләнеп тә бармаган идем. Мин кем җыясын, курсны кем җыясын да белеп бармаган идем. Анда аннары гына мин аны белдем. Кешеләр теге мәктәпне бетергәч, бер ел каядыр эшләп торучылар да булган, нәкъ менә Илдар Хайруллин курсына эләгер өчен. Мин ничектер шулай туры килде инде, менә бардым. Анда 3 турны узырга кирәк иде. Имтиханнарны тапшырдым. Илдар абый да мине алды театр училищесына. Шуннан соң мин инде Айдар абыйга бармадым. Ләкин мин Илдар абыйга бер ярты ел укыгач, Айдар абый, сәлам, безне карасыз. Менә бу истанышмы сезгә? Мине хәтерләмидер дә. Ярты ел укыгач, мин Илдар абыйга әйттем. Мин әйтәм, ярыймы, мин беренче курсны укыгач бит инде хәзер әзме күпме мин аңлыйм. Театр училищесында хәзер өйрәндем бит. Ярыймы, мин читтән торып Айдар абыйга барам укырга дип. Читтән торып укырга. Сез ул вакытта Казанда идегез. Әйе. Казанда инде мин бер ел, менә ярты ел укыгач театр училищесында, мин әйттем инде, мин әйтәм, бу беренче курсны мин укып бетергәч, ярыймы, мин тагын укырга керәм дип. Ул миңа юк диде. Сиңа сайларга кирәк, әгәр дә син анда китәсең килә икән, анда китәсең. Бер кеше бер юлы ике профессиядә эшли дә алмый, укый да алмый. Алай була алмый. Әгәр дә син үзеңне театрга багышларга телисең икән, син монда гына каласың дип әйтте. Беләсезме, мин аның нишләп алай дип әйткәнен менә хәзер театрда эшләгән чорда гына аңлыйм, әле аңлый башладым гына. Чөнки ул театр ул шуның хәтле, синне шуның хәтле күп таләп итә торган урын. Ул синнән кул ясый, менә кул. Син бер кая китә алмыйсың. Яхшы мәгънәдә инде, теге Алланың кылы кебек. Юк, ну Оңай мәгънәдә әйтәбез. Оңай мәгънәдә, әйе. Син үзеңне театрга багышлыйсың икән, багышлыйсың дигән сүз. Ул туры мәгънәсендә ул сүз тегән ниндидер канатлы сүзләр түгел. Хезмәтчесе. Әйтәләр бит театрда хезмәт итәм диләр. Менә, әйе, ул бик дөрес сүзләр. Без тегән ниндидер читтән караганда бизәнеп, ясанып, менә бүген дә әйтәсез бит, матур күлмәгемне киеп килдем сезнең яныгызга. Шулайдыр кебек инде. Ләкин мин менә монда килсен өчен, килә алсын өчен, минем нәрсәләр эшләгәнем, ул әлбәттә минем артта, һәм ул турыда берәү дә белми. Яхшы, мин белмим. Алдыгызда килдегез дип уйлаган идем. Йокыдан тордым да, сезнең янга килдем дип уйлыйсыз инде сез. Бүген репетицияларда юк, буш вакытыгыз, шуңа күрә теге китап уку урынына монда килдегез. Әйе, шулайдыр. Яхшы. Менә монда шундый кызыклы фикерләр әйттегез. Гуя минем өчен каршылыклы да кебек алар. Беренчесе әтиегезнең фикере, икенчесе укытучы фикере. Һәм икесе дә сезнең, белмим, бугазыгыздан теге тоткан кебек илһамыгызны сүндергән сүзләр әйтте сыман тоела миңа. Башта менә әтиегез икенче төрле әйтсә, син спектакльдә уйный алмыйсың, син бик матур җырлыйсың дисә, сезнең тормышыгыз икенче төрле. Икенче якка кирип китәр иде. Әлбәттә, әйе, икенче якка кирип киткән булыр иде. Мин ничек дип әйтим, ул вакытта әтине тыңлаганыма үкенмим. Мин
киресенчә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле. Мин әйтәм, ничек менә шулай миңа әти аша. Әти бит инде ул шәһәр кешесе түгел, үзе дә. Ул бит инде театр училищесында укымаган, ул аны белми дә бит инде, дип уйлый идем мин. Ул бит инде аны бәлки белешкәндер, кемнәрдәндер сорашкандыр. Мин инде ул вакытта бала, аңламаганмындыр да. Ләкин ничектер менә Аллаһ Тәгалә шулай юлын тапкан, миңа әти аша дөрес юл күрсәткән дип саныйм инде мин. Илдар абый хәтта безнең булды беренче курсны тәмамлагач, анда безнең бер-ике кыз бар иде. Берсе аның укытучы укый иде. Мин хәзер әйтә алмыйм, ул пед университетта укыды микән, каядыр укырга кергән иде. Әйтмичә инде Илдар абый ул турыда белмичә. Икенче кызыбыз бар иде, тоже ниндидер институтта укый иде ул да. Ул аларның икесендә беренче курсны тәмамлауга, ул алар белән саубуллашты. Мин сез китәсез, чөнки сез башка профессия сайлагансыз инде диде. Һәм профессиягызга тугры калырыгыз. Ул гомумән ачуланып түгел, аларны шулай матур гына, алар әлбәттә инде күз яшьләре түктеләр инде. Әлбәттә, ул бер сәбәпсез кебек бит инде булай караганда. Алар хакыйкый менә дөрестән дә күз яшьләре түктеләрме, уйнадылармы? Алар бит актерлык курсына инде беренче курсны тәмамлаганнар иде. Ул вакытта әле без теге әйтәләр бит, театр училищесында шундый гыйбарә йөри. Беренче курска укырга кергәндә без барыбыз да халык артистлары инде. Барыбыз да шундый бөекләр. Икенче курста инде әкренләп төшә барасың. Аннан инде 4нче курсны тәмамлап театрга эшкә килгәч, гомумән инде бернинди теге яраксыз, бер үзеңне шундый итеп хис итәсең, теге беренче тапкыр зур сәхнәгә чыгып басасың бит. Һәм син кая карарга белмисең, кемгә барып бәрелергә белмисең. Ул теге беренче курстагы халык артисты әллә кая юк була инде ул. Сез әйткән сыман теге халык артисты Силеба дип әйтәләр хәзер. Менә шундый градация буенча гомумән аска төшәсез. Берничә дистә ел эшләгәс, гомумән кул дип әйттегез. Сезнең сүзегез бу, мин әйтмәдем моны. Нәкъ шулай, дөрес. Бик кызык. Әлбәттә, әтигез турында начар сүз әйтмим. Дөрестән дә бәлки Аллаһ Тәгаләнең вахие шулай иңдергәндер ул сүзләрне. Ул бит эксперт комиссия әгъзасы түгел, менә шундый югары фикерләр әйтергә. Ләкин әти кешеләр теге чын барлыгын әйтә инде. Ничек бар шулай әйтәләр. Шулай, әйе. Ярый. Менә сезнең актерлыкка юнәлешегез, кызыксынуыгыз кайчан башланды? Нинди сүзләрдән соң яки нинди китаплардан соң, фильмлардан соң, белмим. Беләсезме, ул ничектер менә авыл баласына яңадан кабатлап әйтәм, ниндидер мин актриса булам дигән фикер миндә бер кайчан да булмады. Мин хәтта үземнең ничек театрга килеп эләккәнемне, театр училищесына дип әйтик инде. Менә мин әйттем бит, әти аша дип инде. Ул кушканга гына мин анда кергәнмендер, барганмындыр. Теге ниндидер миндә андый хыял. Гомумән мин укытучы буласым килде минем. Укытучы, ләкин мин җырлагач, табигатьтән миңа тавыш бирелгән, мин җырлагач, мин инде барыбер дә укытучы булып җитә алмасам да, менә шул педагогический университетка кирип, бәлки инде шул тирәдә буталып йөрермен, укытучылар тирәсендә дип уйлаганмындыр инде үземне. Теге җырчы булырга укырга кирсәм дә. Ничектер менә артист булам дигән хыял, менә әйтәләр бит, мин гомер буе бала чактан теге хыялландым. Юк, мин хыялланмадым артист булырга. Мин я журналист, я укытучы булырга теләдем, хыялланмадым. Теләдем. Мин гомумән җир кешесе. Гомумән мин теге каядыр очып, һаваларда алай йөри торган кеше түгел, һәм театрда минем өчен иң беренче чиратта ул минем эшем генә. Мин теге эш буларак кабул итәсез. Эш буларак, һәм үземнең расписаниены төзегәндә дә мин төзим. Мин эштә икән. Ой, бу бит инде минем хыялым. Мин бит инде хәзер монда чыгам да сәхнәгә. Миңа кырыйдагылар тик кенә торып торыгыз әле. Анда теге өйдәгеләр, мин бит әле гаилә кешесе. Теге мин анда спектакль роль чыгарам, мине борчымагыз дип теге. Мин хыял йортыма барам. Юк, андай берләр миндә юк. Мин әгәр дә мин спектакль чыгарам икән, һәм мин төнге 2-гә, 3-кә кадәр минем репетиция икән, мин өйдәгеләргә шундый җирлек тудырам. Алар хәтта минем өйдә юк икәнемне сизмәслек иттереп, мин бернинди проблема да ясамыйм. Менә укытучылык белән кызыксынуыгыз кайчан башланды? Сезнең династиягездә бармы укытучылар, гаиләгездә? Юк, безнең гаиләдә укытучылар юк. Ләкин минем бабам ул сугышта булган, Бөек Ватан сугышында, ләкин менә сугышка киткәнче ул бик теләгән инде укытучы булырга, шәһәргә китергә һәм укытучы булырга. Ул вакытта бит инде укый, яза белүгән кеше бик сирәгрәк күренеш булган бит инде, хәзерге кебек түгел. Ләкин менә мин хәтерлим, мин мәктәптә укыганда
минем дәресләрне әзерләргә гел бабай миңа ярдәм итә иде. Аның шундый матур иде язуы, хәтта мин аның миңа теге черновикларны, менә бу караламаларны миңа ул язып биргән иншалар анда ул миңа язып бирә иде инде. Ул вакыттагы кеше өчен ул шундый белемле булган, мин аны хәзер генә аңлыйм. Теге гадәттә бит әбиләр, бабайлар инде инша язып утырмыйлар, ул вакыттагылар, хәзергеләр турында әйтмим инде. Ул аның теләге булган, ләкин аны менә сугышка алганнар. 17 яшендә, аңа 18 яшь тулган дип документ ясатканнар да, аны сугышка киткәннәр, сугыштан кайткач инде ул яңадан инде анда бармаган. Ләкин ул аның менә ниндидер бер теләге, хыялы булып калгандыр дип уйлыйм инде мин. Һәм бик үкенәм бабай белән күбрәк сөйләшмәвемә. Без инде теге балалык белән мин инде кайгырдым. Әтигә дә, шул әнигә дә әйтәм инде, мин әйтәм, нишләп сез, алардан да мин сорыйм, алар әйтәр, кем белсен инде аны, кем сөйләшеп утырган инде аны. Ничек инде мен әйтәм, сез шулай әтигез, әнигез турында теге ничек сорашмадыгыз? Нишләп инде безгә теге менә бабаң белән сөйләш, без бит инде хәзер гомумән сөйләшү ягындагы чор. Теге сөйләшергә кирәк, аралашырга кирәк дигән. Вакыттагы кешеләр бит инде ябыграк безнең балачак. Кызык. Менә бу хыялыгыз тормышка ашты дип беләм. Соңгы арада гына бай. Аның турында бер-ике сүз әйтә алмассызмы? Мин 5 ел элек безнең шундый ничек дип әйтим, шундый безгә тәкъдим итте директор. Безнең театрыбызның директоры, без бит инде театр училищесы, ул ничек нинди белем дип атала инде, орта белем, һөнәри белем. Дип атала. Һөнәри белем генә, югары белем юк безнең күп кешедә, чөнки күп артистларда, чөнки театр училищесы гына бит. Шуннан күбесе инде мәдәният һәм сәнгать институтына читтән торып укырга керә башладылар. Икәү китәләр, өчәү китәләр. Мин инде уйладым да, мин әйтәм, бу бит инде нәкъ шул ук белем. Мин бит инде укыдым. Нәкъ шул ук. Хәзер мин 5 ел тагын нәкъ шул укка укыйм инде, укыйм инде мин. Шунда мин уйладым да, туктале, мин әйтәм, минем бит укытучы буласы килгән хыялым бар. Кем белгән, бәлки мин кайчанда булса театрдан күчермен берәр мәктәпкә, белмим. Шуңа күрә ул минем бит эштә каядыр яши. Шуңа күрә мин уйладым Казанга педагогик университетка укырга керергә дип, укытучылыкка, филология бүлегенә дип уйладым инде. Шуннан әлеге дә баягы бу гаилә кешесе булу мине тагын тоткарлады, теге чабуымнан тартты дип әйтим инде. Мин инде Чаллы миңа якынрак дигән фикергә килдем. Кайтып йөрергә дә уңайлырак, теге бер айга китеп, каядыр минем яшәп ятырган ди мөмкинлекләрем юк бүгенге көндә, бөтенләй инде кайтмыйча дип әйтәм. Казан ераграк, шуңа күрә мин Чаллыда Чаллы дәүләт педагогик университетына укырга кердем. Бүгенге көндә мин анда 5нче курста укыйм. Әле дә укыйсыз? Менә 5нче курста мин быел 5нче курсны тәмамлыйм, Алла бирсә. Татар теле, әдәбият һәм рус теле белгечлеге буенча укытучы булып эшли алачаксыз. Алла бирсә. Практика узасызмы 5нче курста? Бармы андай? 1нче курстан бирле. 1нче курстан? Курс сайын 2шәр практика. Мин татар гимназиясендә практика узам. Безнең мәктәп, безнең шәһәрдәме? Әлбәттә, 1нче татар гимназиясендә. Бик кызык инде, балалар теләп киләләр дә ул дәрес. Фируза Заитовна инде мине, сез бит инде хәзер укыта аласыз, бәлки сез үзегезне сынап карарсыз дип әйтә. Мин бик теләп анда барыр идем, ләкин ул шундый серьезный, бик ничек дип әйтим, эш. Туктагыз әле минем әле репетиция, мин дәрескә килмим бүген дип әйтеп булмый. Шуңа күрә мин инде ирем белән дә без сөйләшәбез. Минем елдан ел менә шундый теләгем арта. Кай вакыт репетициялар моментында без бит эмоциональ кешеләр. Минем яшь барган сайын ул эмоциялар ничектер басыла да дип әйтмәс идем. Мин аларга бик мөһим карый башладым. Ни өчен миңа мәсәлән кемдер үзенең эмоциясына бирелеп китеп, менә репетиция моментында вакытларында инде режиссерлар инде. Ни өчен әле миңа ул ниндидер әйтергә тиеш, ни өчен ул миңа кычкырырга тиеш. Мин бит инде 1нче ел гына түгел. Мин бит инде хәзер зур кеше. Юк, әлбәттә бу аның белән бәйле түгел. Бу минем ниндидер эшкә халәтем, минем теге кем беләндер әйткәләшәсем дә килми, нәрсәдер аңлатасым да килми. Бәлки миңа чыннан да күчергәдер бүтән сферага дигән уйлар миңа еш килә. Әлбәттә мин аны хәзер үк эшли аламдыр дип әйтә алмыйм, чөнки минем театр белән минем бик күп әйбер бәйле. Мин актриса буларак кына түгел, бик күп сценарийлар язам, пьесалар язам, күп юбилейлар, кичәләр эшлим режиссер буларак. Мин
хәтта актриса булуым минем әзрәк арттарактыр да әле, драматург һәм сценарист алдарактыр минем ул эшем дип әйтәм инде театрда. Шуңа күрә мин әле театрдан китергә әзер түгел. Һәм сез ашыкмагыз да ул мәктәпкә барырга, чөнки безнең мәктәбебездә бар. Һәм мин уйладым, без кызыклы роль теге сценарист буларак, педагог организатор дигән теге өстәмә ниндидер вазифа. Шулай, алай да Аларга мөмкин, алай эшләргә мөмкин, чөнки без мәсәлән сезне сценарий буенча мәктәптә бәйрәмнәр уздыра алабыз. Нәүрүз якынлаша, мәсәлән, Сабан туе бар. Менә бу традицион бәйрәмнәрне гадәттән тыш кызыклы иттереп, мәсәлән, үзебез, укытучылар, әти-әниләр бар шунда уйнарга теләк белдерүче. Алар белән бергә уйнап, күрсәтеп, балалар белән бергә шундый кызыклы чаралар куя алабыз. Сез мине бик кызыктырдыңыз. Дөрестән сөйләшәбез аннары. Яхшы. Бик кызык. Хәзерге вакытта Чаллы пед университетында укыйсыз. Укытучылыкка юнәлешегез аңлашылды. 2011 елда сез Külliyatga укырга кирдегезме? Юк, 2011 елда мин инде тәмамлап, монда эшкә килдем, Әлмәт театрына. Әлмәткә менә ничек Әлмәткә эләктегез? Сез бит Казанда укыдыгыз. Ни өчен Казанда калмадыгыз? Кеше бит инде башкала баргач, аннан китәсе килми. Кабат кичкенә шәһәргә ни өчен күченеп килдегез? Әлмәт, беренчедән ни өчен Әлмәт? Инде теге баштан ук безнең инде планга куелган дип әйтим инде Әлмәткә курсыбыз белән, чөнки безне Әлмәт театры татарчасы ничек була микән аның? Целевая группа. Әлмәт театр өчен дип махсус безне җыйдылар. Юллама белән җибәрәләр. Юллама белән, шулай дип аталадыр инде. Һәм Әлмәт театры безнең директорыбыз, безнең Фәридә Пакисовна, ул безнең һәр ни безгә спектакль безгә һәрбер күрсәткән беренче курстан бирле йөрде. Алар киләләр иде. Карыйлар иде, кызыксыналар иде. Инде үзләренең артистларны сайлап алып, менә шул безгә кайтса, бу безгә әлбәттә. Шулайрак булган. Алар инде безне чакырдылар. Ләкин шулай да минем Казанда калу теләгем бар иде. Ул минем инде әлбәттә шәхси мәсьәләләр белән хәзер инде аны сөйләсәң буладыр инде, ул бик сер түгел инде. Мин кияүгә чыгарга тиеш идем. Кияүгә чыгып Казанда калырга. Безнең инде туй көннәре билгеле иде. Кияүгә чыгарга дип мин инде әзерләнеп йөргәндә, минем инде нәрсә дип әйтим, булачак ирем дигән кешем, ул ярар, театрда мин ул миңа баштан ук әйтте, укыгач, инде 4 ел бит инде әз вакыт түгел. Әлбәттә сиңа эшләп карарга кирәк, теге театр ул нәрсә икәнен белмичә ярамый бит. Ләкин театрда эшләмисең. Театр хатын-кыз профессиясе түгел дим инде. Ультиматум куйды. Ультиматум дип тә әйтмим. Ул вакытта мин инде яшьлегем белән бәлки аңа ярар да дигәнмендер инде. Һәм аны да төрлечә әйтергә була. Ярар, сиңа ярар дим дә үзем шәшлимәйме. Һәм мин алайда Казанда калгач инде ниндидер театрда эшләргә кирәк дигәч, мин киттем Яшь тамашачылар театрына, Кариев. Габдулла Кариев исемендәге. Һәм анда ул вакытта Роберт абый Муртазин эшләде директор булып. Ул мине алам телефоннан без аның номерын миңа бирделәр. Килеп кара сөйләшеп. Барсы да сезне алырга теләк белдергән. Юк, бик алай теләкләр белдермәдек. Аңа барып җитешмәдек. Кил диде. Шуннан мин ул театрга кергәндә, менә тагын да инде мин бу Аллаһ Тәгаләнең эшедер дим. Чөнки ул театрга кергәндә ишектән бер актриса кыз чыгып килә иде. Мин керәм, ул чыгып килә. Без аның белән таныш, чөнки ул да театр училищесында укыган иде. Ул инде анда 1-2 ел эшләгән иде, ялгышмасам. Ой, нишләп йөрисең әле? Менә бит эшкә. Шунда ул миңа әйтте, сине миңа калса безнең театрга алмаячаклар инде. Бездә мондый актрисалар бик күп, һәм алар барысы да эшсез утыралар. Конкурент буларак күргәндер ул сезне ул вакытта. Һәм мин нәрсә эшләдем? Битенә төкердегез. Юк. Шул дөрес әйтә дидем дә, кирип тормыйча борылып кайтып киттем. Хәзер укымыйсызмы? Ышанып, юк. Юк, беләсезме, юк. Мин аны менә шулай хәзер уйлыйм да, күп берләрне искә төшерәм дә шулай кабул итәм. Әйтәм, Аллаһ Тәгалә бу кызны шулай. Мин хәзер дә әле үзем белән менә көрәшәм. Мин кешеләргә бик нык ышанам. Менә миңа берәр кеше әйтә икән, анда барып йөрмә, шулаймы, ярар. Теге мин юкка кеше миңа ниндидер сүз әйтәдер дип уйламыйм. Ничек инде кеше ниндидер үзенең мәнфәгатьләрен кайгыртып, кешегә ниндидер киңәш бирергә мөмкин. Менә мин улай бер гомумән аңламыйм. Ничек кеше, минем ул үземдә булмагачтыр инде бәлки. Шуңа күрә мин аңа ышанып кайтып киттем һәм бармадым. Һәм безнең егетләр Динар Хөснетдинов, Айрат Мифтахов, Раушан Мөхәммәтҗанов, Илшат Агиев һәм Айгөл Герфанова исемле кыз, алар Әлмәткә җыенганнар иде.
Мен инде Сез бергә Казанда укыдыгыз булып әйе, чыга. бер курсташларбыз, барыбыз бергә. Шуннан мин инде бик сөенеп, ярар, безнекеләр Әлмәткә баралар. Миңа бит инде бер ай гына эшләп карарга, кияүгә чыкканчы гына. Мин сезгә ияреп барыйм әле. Киттем алар белән Әлмәткә. Һәм безнең монда бик яхшы каршы алдылар. Фәрдә Байсовна, Ильяс Гәрәевич, режиссер. Миңа ошап китте монда, кыскасын әйткәндә, кыскача гына. Шуннан әле бер шаярып кына әйтәм, безнең Илшат Агиев дигән артистыбыз мәрхүм юл һәлакәтендә вафат булды. Кызганычка каршы моннан 5 ел элек курсташыбыз, бик яхшы артист иде, искә алмаган бер көнебез дә юк. Илшат ул шундый күңелле кеше, ул Башкириядән, ул безнең арада теге шундый аның менә бер проблемасы да юктыр кебек инде. Ул теге шундый иң авыр вакытта да кычкырып көлеп җибәрә. Кай вакыт ачыгында китерә иде инде. Җүләр кебек көлеп утырасың дип без аны инде гел ачулана идек. Шуннан ул килде дә, без шулай җыелыштык. Фәрдә Байзовна кабинетында берәр ай эшләгәч инде без. Ничектер без үзебезне бәлки шулай бик иркен тотканбыздыр инде. Теге без инде йолдызлар бит инде монда килеп төштек. Казаннан Әлмәткә. Бәлки шулай провинция. Бәлки үзебезне шулай тотканбыздыр. Без инде күрәсең кемнеңдер әзрәк инде безнең белән сөйләшеп алырга кирәк булгандыр инде. Шуннан Илшат шулай торып басты да мәрхүм кем. И вообще без китеп барырга да можем. Безне үпкәләтсәгез дигән иде. Шунда Ильяс Гәрәевич, безнең режиссер, эй балакайларым, бер-икегезне үзем дә кире җибәрер идем әле диде. Шәп әйткән. Менә шул истә калды минем, һәм шул сүз минем һаманда теге кайбер вакытны менә яшьләр киләләр бит театрга. Үзләренә килгәч тә әзрәк инде ул бер ай шулай булып ала теге йолдызлык. Сезгә булгандыр бу теге шок, теге хәзер әйтәләр бит. Вот это поворот. Да. Шулай әйтәсе килә менә Ильяс Гәрәевичнең сүзен кайберләренә үзем дә кире җибәрер идем әле дип. Төрле шундый ситуациялар була инде. Шул мин сезнең сорауга җавап бирдем, әллә кайларга кирип киттем. Минем дә фикерем шулды. Андый кызыклы хәлләр булгандыр инде. Бик күп сезнең эшләү дәврендә. Без башта башлаган идек бу укытучылык һөнәреннән актерлык һөнәренә килеп җиттек һәм Әлмәткә юлыгыз сезнең Әлмәткә юлым менә шул Әлмәт театры чакыруы. Бер айга килдегез. Бер айга килдем дә, безнең аннары гастрольләр, әле без хәзер стационарда күп уйныйбыз, гастрольләргә бик йөрмибез хәзер. Ул вакытта без стационар ничек ул? Мин теге хастахана турында гына уйдым. Юк, шулай хастахана кебегрәк инде. Юк, сәхнәдә генә уйныйбыз. Бинада гына гастрольләргә йөрмибез. Локаль. Әйе. Шуңа бик күп иде ул вакытта гастрольләр. Минем китте гастрольләр, без яшьләрнең инде теге гаиләсе юк. Бар. Шулай бик күп спектакльләр китте, рольләр китте. Без инде бөтенбез җыелабыз, чыгып китәбез күңелле. Гастрольләргә кайсы якларга бара идегез? Барасыз хәзердә. Хәзер бик еш бармыйбыз. Бик еш булмый. Һәр бер театрның үз эше, үз репертуары һәм тамашачы да бәлки җитә торгандыр инде. Ул вакытта без инде бик еш йөридек Башкирия якларына. Монда бит инде күршеләр. Шуңа авылларына һәр бер артистның авылына ясыйлар иде, шулай төп рольдә уйнаган спектаклен, шулай кунак итеп алып кайталар иде. Мамадышта бик еш була идек. Кукмара, Мамадыш гастрольләрен һәр вакыт берләштерәләр иде, чөнки туган якларга. Әйе, Кукмарадан Рафик Абый Таһиров, безнең Татарстанның халык артисты, мин Мамадыштан, без шулай берләшеп, икебез безгә җибәрәләр иде, икебез дә уйнаган спектакльне инде дип әйтик инде. Шулай күңелле була иде. И шуннан соң минем менә шушы ничектер Әлмәттән китәсе килү теләгем сүрелде. Минем теге кияүгә чыгасы килми башлады. Кияү турында онытылды. Кияү онытылды дип әйтим инде ничектер. Кияү онытылмады инде аның. Менә кияүгә чыгу теләген ничектер. Нишләп мин кияүгә чыгам? Сүрелде. Миңа 21 яшь теге. Нишләп әле мин кияүгә чыгарга тиеш? Мине бит инде беркем дә мәҗбүр итми. Шуннан мин И вообще, мин хәзер монда йолдыз булдым. Әйе, вообще. Кем була мин анда Казанда шулай кайткач? Шулай, шуннан инде мин аңа әйттем, ул инде әле безнең анда үзе күпмедер вакытлар килеп йөрде, бәлки Әлмәткә күченергә дигән. Аннан соң инде каяндыр Илсур килеп чыкты. Илсур Хайдинов. Бу сезнең иптәшегез. Әйе, ул артист, Татарстанның атказанган артисты, минем иптәшем. Ничектер шулай ул килеп чыкты да инде, шулай килеп чыкты. Шул. Һәм сез инде хәзер аның белән бергә? Без аның белән бергә менә 10 ел. Балаларыбыз бар. Әйе, 2 балабыз бар, улыбыз Резван һәм кызыбыз Хаят. Хәтерләүемчә, сезнең балагызның берсе дә театрда уйнамый.
Икесе дә уйныйлар, Икесе дә уйныймы? Ризван безнең 4-нче сыйныфта укый. Хаят әле бакчада йөри, менә 1-нче сыйныфка бара быел. Динар 1-нче тапкыр юк, ялгышмасам 1-нче тапкыр Динар түгел, Айдар Жаббаров Аткарак спектаклендә Мин булдым Аткарагында, миңа бик ошады. Менә Айдар аны алды. Айдар аны күреп, төп геройга ошатып, ул аны гомумән төп геройның улы дип уйлаган башта. Ризваннан сораганда инде әтиңнең исеме Илмир түгелме, Илмир Нургалиев түгелме дип, ул инде юк. Дигәч, кара ди, ул безгә килеп инде, сез рөхсәт итсәгез, мин аны алырым, ул шундый ошаган төп геройга кичкенә вакытын бәлки уйнар дип инде. Ул шулай кирип китте, аннары театрның юбилеен, менә 80 еллыгын Ризван алып барды, Динар Хуснудинов белән икесе алып бардылар. Һәм монда инде беләсезме, аларның катнашулары нидән дә торадыр, телне белүдән, татар телен. Менә шуны сорамакчы идем. Татар телендә ничек Камил сөйләшәме? Камил сөйләшәләр, икесе дә Иманым Камил сөйләшә. Иманым Камилик булмаса да, Камил сөйләшәләр, күпмегә сөйләшерләр, чөнки минем генә көчем җитми. Шундый хәтле темплар белән үзгәрә менә шушы. Урысчага дип әйтим инде, кичкенәсе бигрәк тә. Улысында әле ничектер төпле аның татар теле. Ул менә шулай сөйләшеп утырган. Татар гимназиясенә йөриләр укырга. Татар гимназиясендә укый. Менә кичкенәсе ул инде аның кай вакытны мин аны сөйләм, син бит мишәр түгел, нигә мишәрчә сөйләшәсең? Ул татарча сөйләшә, ләкин аның хәрефләре, кайберләре менә дөрес түгел инде. Мин менә көрәшәм аның белән, белмим, миндә күпкә чыдамамдыр дип уйлыйм. Нәрсәсе дөрес түгел аның? Һәм ни өчен алай килеп чыга теге? Русча белән бутыймы? Ул русча, аның акцент. Ничә яшәме? 6. Үзгәрешә гел. Дип уйлыйсызмы? Әлбәттә. Аның сөйләшүе яхшымы? Хәзер сез аңа бик каты басым ясамагыз. Сөйләшүне дәвам итегез. Ничек бар шулай сөйләшә, аның теле шомарачак. Мин инде әллә мин әйтәм, бу хәзер шулай булгач, шулай кала, акцент белән кала. Ничәкчә сөйләшә? Юк, алай юк түгел, менә к хәрефләрен инде менә теге урысча инде. Этика, менә шулай. Этика бик. Менә шулай беләр. Шулай беләр әзрәк минем ачуымны китерә инде. Этика бар. Этика дигән сүзләр юк дип, мин аның белән инде ничек инде юк, мин аны каяндыр ишеттем бит инде ди, мин аны бит инде үзем уйлап чыгармадым, әле ул шулай. Аңлаеша ул. Вакыты белән. Менә бераз теге фикеремне тагын чуалмады, искә төшереп гастрольләр турында. Сез хәзер елга ничә тапкыр гастрольгә барасыз? 1-2 тапкырмы? Әле 2 тапкыр булса. Без менә хәзер яңадан Уфага җыйнабыз гастрольләргә. Апрель аенда 2 тапкыр без анда барабыз. Спектакльләр күп булгач, бу сәбәпле 2 тапкыр без анда барачакбыз. Һәм әлбәттә без хәзерге гастрольләргә ниндидер борчылып, дулкынланып, әзерләнеп, ул теге сирәк булу белән дә бәйледер инде. Һәм тамашачы белән дә әлбәттә бәйле. Теге хәзер ни белән дә тамашачыны шаккатырып булмый. Аларны чакырып китерү, миңа калса, спектакльләргә китерү бик зур хезмәт бүгенге көндә. Һәм менә сезгә шундый сорау бирим әле. Сезнең мәктәп театр белән бәйлеме? Менә гомумән сез Безнең мәктәбебез театр белән бәйле түгел. Юк, йөрисезме сез спектакльләргә? Кай вакыт театрларга барабыз, яки ниндидер чараларга барырга тиешбез. Шулай дип әйтик. Театрга бик сирәк барабыз. Нишләп? Монда хәзер мин сездән безнең хәзер интервьюның форматы үзгәрде. Интервью форматы. Урыннар белән алмашабыз. Менә уйларга кирәк, нишләп икән? Чөнки башка форматтагы чаралар күбрәк инде. Бу семинарлар, лекциялар, конференциялар, менә шундый форматта күбрәк балаларны катнаштыру бар. Онлайн форматта хәзер бик күп бит. Булай театр форматына килгәндә, бәлки без балаларда андый талант күрсәк, аларга менә әтигез сыман шулай дөрес итеп әйтәбез дә инде. Менә синең шундый талантың бар, күрсәк, менә шундый күрсәткеч бирсәк, юнәлеш бирсәк яхшы. Кемдер бара, кемдер башта бара лагерьларга. Мәсәлән, Сәләт лагерена, теге татар теленә мәхәббәт уяна да, аннары инде үзе теге иҗади эшчәнлеккә үзе теләп бара инде. Булай балаларны театрга алып барырга, йөртергә авыррак. Шуңа күрә мәҗбүри рәвештә генә. Юк, бу авыррак менә мәҗбүри дисез, бу аларның үзләренең теләкләре булмау белән бәйле. Чөнки балалар өчен ул заманча формат түгел, хәзерге балалар өчен. Аларга аңлатырга кирәк. Менә драма, ул жанрны укытырга кирәк. Һәм гомумән хәзер татар телене дәресләре әдәбиятсыз үтә дип әйтергә кирәк. Менә шундый проблемалар бар инде. Мин аны
Без бу тапшыруда калдырмыйк инде менә бу форматка. Икенче тапшыруда килгәч бәлки аның өчен аерым тапшыру башлый алабыз. Бүген сезнең турында күбрәк сөйләшик. Яхшы. Яхшы менә гастрольләргә барганда элек үзегез булганда ул бер төрле булгандыр. Менә хәзер сезнең иптәшегез, гаиләгез булганда ул ничегрәк, авырмы? Ул сезнең өчен кызыксынумы яки мәшәкатьме гастрольләр? Білесіңме, хәзер иптәш белән генә түгел, безнең бит әле хәзер балалар да спектакльләрдә булгач, балаларның да Ризван безнең менә ат карагы белән Уфага барачак бит инде. Ул аның мәктәптән, ничек күпмедер көн мәктәбе кала, дәресе кала. Бу беренчедән. Икенчедән, мин элегрәк без әле ничек дип әйтим, балалар кичкенә вакытта мин әйтәйдем директорга, җитәкчеләргә әйтәйдем, мөмкин булса, безне Илсур белән икебезне бер спектакльгә дә катнаштырмагыз әле. Менә приказ чыкканчы әйтәйдем, әгәр дә ул спектакльдә Илсур уйный икән, мөмкинме мин анда булмыйм. Чөнки балалар белән кемдә калырга тиеш. Мин бит беләм, ул спектакль йөрәчәк, уйналачак. Без шулай чиратлашып, шулай чиратлашып чыгарайдык спектакльләр һәм күпмедер вакыттан соң бу миңа ошап киттеме соң, ничектер миңа роль бирмәсәләр ярар иде дигән бу артист өчен әлбәттә бик сәер хәл. Ләкин мин шуның кадәр бу теге менә Ризван тугачта инде бигрәк мин аны сиздем. Мин шуның кадәр теге үй кешесенә әйләндем. Мин хәтта әйтәм, кара, миңа эшләмәсәм дә рәхәт икән. Теге шулай кичкенә бала белән син көнгә бер тапкыр үзеңә ниндидер шәй ясап, тынычлап утырып эчү дә бәхет. Теге мин әйтәм, эшкә бару, нәрсәләр өчен борчылу, сиңа роль бирмәгәннәр өчен бу бит булмаган әйбер. Уйлап чыгарылган әйбер. Театр бит инде ул юк әйбер дибез бит инде без. Ул теге ниндидер ул рольләр ясалма әйбер өчен борчылып йөрү. Мин әйтәм, кара, ничек кешеләр бәхетле яшиләр икән. Реаль тормыш, мин әйтәм. Шундый рәхәт. Һәм ул периодны минем Илсур да әйтә, менә хәзер инде без эшләгәч, мин дә каядыр кайтып кермим, ул да каядыр эштә кайтып керми репетициялардан. Ул әйтә, мин теге вакытны сагынам ди. Теге мин аны борчымый идем. Ул чыгып китә, кич кайта, рәхәт. Чут резидә ди. Алагайган сайын миңа ошамый әле, аның эшлисе килә башлады. Үскән сайын эшлисе күбрәк килә, идәге резидәне күбрәк яратам бугай мин дип шаярабыз. Ләкин гаилә белән чыгып китү ул әлбәттә бик зур проблема түгел инде ул. Ләкин ул өстәмә эш, бик зур өстәмә эш. Мин бик сөенәм, әгәр дә Илсур хәзер карар инде бу тапшыруны. Җыенып, берәр чыгып китсен. Гастрольгә дип әйтәм инде. Мин шундый рәхәт итеп. Ул бит башка артистлар эштә булганда, безнең ниндидер спектакльләр монда уйналмый бит инде. Безнең мәсәлән труппалар күп кеше чыгып китә икән. Башка шәһәрләрдән киләләр труппалар. Әйе, безнең спектакльләр карыйбыз, ниндидер бәлки ниндидер репетициялар булыр, әзмәз инде анда. Һәм мин күп вакытымны өйдә үткәрәм. Һәм ул миңа шундый ошый, мин шундый яратам. Һәм мин бик бәхет теләп, бисмиллаларымны укып, исән сагына йөрегез дип, аларны озатып калам. Хәйр, Фатиха белән. Әйе. Яхшы. Менә бу иҗади сезнең икегез дә театрда, хәтта балалар да театрда уйнагыз. Иҗади гаилә дип әйтергә мөмкин. Һәм иҗади гаиләнең кагыйдәләре дә үзенчәлекле буладыр. Менә сезнең өегездә нинди кагыйдәләр бар? Безнең өйдә бер нинди дә кагыйдәләр юк дип әйтәм. Әйтик, мәсәлән, театрда уйныйсың, өйдә уйнама. Юк, андый әйберләр юк. Өйдә теге уйнау дигән әйбер дә юк. Без гомумән театр турында, менә хәзер сез әйткәч уйлыйм, театр турында без өйдә сөйләшмибез дә бугай. Ничектер безнең өйдә театр турында, ниндидер роль турында, спектакльләр турында сөйләшкәндә юк ахырсы. Нинди бер нинди дә кагыйдә юк. Мин ничек дип әйтим, мине шулай тәрбияләгәннәр. Мин әлбәттә аның өчен бик зур рәхмәтлемен. Минем өчен ул бер нинди дә стресс та, бер нинди проблема да түгел. Ниндидер хатын-кыз эшен эшләү. Безнең өйдә бөтен кешегә дә мин комфорт дип әйтәм. Тудырырга тырышам. Һәм безнең өйдә ниндидер ашарга пешерү, табак савыт юу, ниндидер өйдә нәрсәдер эшләү бер нинди проблема да түгел. Чөнки аларны, ул эшләрне минем эшләгәнемне берәү дә күрми, чөнки мин бөтен кеше йоклагач, төнне бөтен эшемне эшлим. Минем хәтта йокламыйча икенче көн эшкә киткән көннәрем дә бар. Чөнки мин иң беренче чиратта хатын-кыз, әни, әгәр дә минем өйдә ниндидер кителә икән, ниндидер як, эш миңа инде мөһим түгел. Мин шундый кеше, менә мин әйтәм бит, мин реалист кешесе, җир кешесе. Мин бит әле актриса түгел минем. Минем өйдә тәртип булмаса, минем эшем бармый. Миңа кирәк, менә минем өйдә тәртип булу бик мөһим. Шәп сезнең
ирегез бик бәхетле икән. Балалар Аллага шөкер, сез бу сүзне үзегез әйттегез, мин менә аны үзем әйтергә җыенган идем. Юк, чыннан да Илсурга бик балалар каралган, аш-су әзерләнгән, барысы да чиста, юылган. Бигрәк тә ирегез эшегезгә барып кайтса, сез өйдә калсагыз, димәк ки идеаль, сезнең өегездә барысы да идеаль дип. Күзаллыйм инде. Әйе. Әлбәттә шулай. Мин белмим, мин кешеләрдән инде тегенчектер гаепләүдән идә түгел. Миңа калса, без кайвакыт хатын-кызлар үзебезнең җир йөзенә ник туганыбызны унутып җибәрәбез һәм иң беренче теге әйтәләр бит, аттан алда арба чаба дип. Теге атны узып китеп, кайбер арбаларның алгарак чыгарга тырышканнарын күреп, теге шаккатам ничектер үзебезнең ни өчен туганыбызны онытмасак иде, хатын-кызлар. Ул бик мөһим, кайчан да булса, ул әйбер кителәчәк барыбер. Менә беренчел вазифа турында әйтеп җибәрегез алайса. Сезнең карарыгыз, әйе. Хатын-кызлар беренче чиратта, мин әйтәм бит, минем өйдә тәртип булмаса, минем эшләвемнең тәртибе юк, рәти үзем өчен беренче чиратта. Аны инде кеше күрми бит инде. Әлбәттә син җыйнасың, бизәнәсең, ясанасың, чыгып китәсең. Ләкин өйдә әгәр дә тәртип юк икән, мин киенә дә алмыйм, бизәнә дә алмыйм, җыйна да алмыйм. Һәм ул минем иң беренче якыннарыма йогынты ясый. Мин әлбәттә күрәм. Хәзер бер өйрәнгәч, ул тәртипкә кешегә бит инде теге без бит яхшыга бик тиз ияләшәбез. Әгәр дә инде нәрсә дә булса, гел шулай тәртип буенча бармый икән, нәрсә дә булса, мин инде күрәм. Илсурның ничектер анда кәефенә ул йогынты ясый. Балаларга инде безнең кичкенәсенә инде менә иҗат кешесе дигәннән, безнең Хәят иҗат кешесе тулысынча. Аңа бер әйбер дә кирәкми. Мин аның өчен бик борчылам. Ул менә һаваларда очып йөрүче менә кош инде ул. Реаль менә ул хәтта йөргәндә дә ул менә мин әйтәм, син җиргә басасыңмы, кызым дим. Ул менә очып йөри инде. Менә аның хыялланып, күлмәк алыштырып, җырлап, биеп, менә ул миңа гомумән ул яктан ошамаган, ошагандыр дип тә әйтә алмыйм. Кемдер киресенчә шатланыр иде моңа. Шулай дисезме? Әйе, минем балам шундый иҗади шәхес, теге үзенә ямылып тормый. Юк, мин бик борчылам аның өчен. Әлбит мәктәптә укыйсы бар. Мәктәптә уку дигән әйбер аның башында гомумән юк. Ул нишләп? Менә ул бик күп сораулар бирә. Ул сорый, менә кызым әзерләнергә кирәк. Нишләп ди ул әйтә. Менә мин беренче сыйныфка барам, өйрәтерләр әле ди, мин бит укырга барам ди. Әник мин аны хәзер өйрәнергә тиеш. Нишләп алайса мин мәктәпкә барам? Син өйрәт алгач, син генә укыт мине ди. Һәм мин аңа аңлата алмыйм, нишләп икәнен. Нишләп ул мәктәптә укырга тиеш икәнен мин аңа аңлата алмыйм. Әйе, төрле яктан якын килергә кирәк инде хәзерге заман балаларына. Әйе, аңлатырга мөмкин, гаилә укыту системасына күчәргә мөмкин. Аның өчен минем өйдә булуым кирәк, мәсәлән, шул кадәр сәгать. Менә шул фәннәрне үземә үзләштереп сиңа өйрәтергә кирәк. Мин эштә булачакмын, мәсәлән, барысында үзем сиңа өйрәтә алмыйм дип. Менә шундый мантыклы рәвештә әйтсәгез берничә фикер, бәлки яхшырак аңлар. Мин сорый торган булырмын әле, ярармы? Ярар, әлбәттә. Юк, чынлап менә сез әйтәсез хәзер. Чынлап та шулай дип җавап бирергә мөмкин бит, мин ничектер. Без балалар белән эшләгәч инде күбрәк аңлыйбыз түгел инде. Безнең җавапларыбыз әзер җаваплар бар инде. Балалар күп сораулар сорыйлар. Һәм бу бик яхшы. Гадәти хәл. Аңлашылды гаиләгез белән. Димәк ки, алтын урталыкны таба беләсез инде сез. Әйе, тырышам. Тырышам әлбәттә. Һәм безнең иптәшләребез дә моны сизсәләр иде дип әйтикме. Һәм бер-беребезне гаиләдә кадерли белсәк. Әлбәттә. Шул якны да ассызыклыйсым килә. Актерлык дигәндә менә мин берничә сорау язган идем. Сез бит актерлык белән бер рәттән әле драматург та, яза да башлагансыз кайчандыр. Менә ничек килде ул сезгә язу теләге, укытучылык теләге турында әйттегез? Кайчан яза башладыгыз? Нәрсәләр яздыгыз? Шигырьме, әсәрме, пьесалармы? Язу миндә гомумән балачактан бар иде. Менә мин шигырьләр яза идем. Безнең сыйныфта үткән ниндидер чараларны оештыра идем шулай. Мин аны ниндидер мин генә эшли ала торган әйбер дип санамадым бер кайчанда. Һәм менә театрга килгәч эшкә, безнең юбилейлар, туган көн белән котлаулар ниндидер үз арагына, сәхнәдә түгел, үз арагына. Мин тиз генә эшләп куям. Без барыбыз да котлыйбыз, язабыз, җырлыйбыз. Һәм шулай бер тапкыр, ике тапкыр, өч тапкыр шулай күп тапкырлар булгач, Фәридә Байсина мине чакырды да, кара әле ди, синең бит шундый сәләтең бар. Нишләп әле без аны
Хаман теге үз арагына әйе бездә. Әйдә син берәр пьеса язып кара әле. Мен әйтәм, юк, мин инде пьеса яза белмимдер мин. Ну менә син язып кара. И шуннан безнең менә киңәш кирәк дигән пьеса туды. Ул безнең maybe дип атала. Maybe. Алай түгелме? Юк. Инглизчә түгелме исеме? Юк. Киңәш кирәк, әйе. Киңәш кирәк. Ә сез әйткән әйбер бездә барамы? Бәлки мин ялгыш язганмындыр. Киңәш. А может? А может. А может, русчасы киңәш кирәкме? Тәрҗемәсе. А может, әйе. Maybe. Бәлки кайдадыр шулай язылгандыр. Бәлки. Мин әйттем, мин уйладым, maybe шуның турында сөйләшербез бүген. Сезнең киңәш кирәк. Киңәш кирәк турында. Менә шуннан китте ул киңәш кирәк. Ни өчен киңәш кирәк ул? Кайдан чыкты? ВКонтакте шелтәрендә анда шундый киңәш кирәк дигән төркем ачып җибәргәннәр. Бер мәлне. Мин аны белмәдем, аны Фәридә Багизовна әйтте. Менә ди, кирип укып кара әле шуны. Ул бу пьесалар турында сөйләшкәнче, нәрсәдәдер ул шулай телефонда утыра, елмаеп утыра. Фәридә Багизовна әйтәм, сез елмаеп утырасыз, нинди кызык әйбер укыйсыз. Менә ди шундый төркем һәм ди кешеләрнең анда киңәш кирәк, кемдә булса киңәш сорап яза да. Нинди киңәш ул теге бакчачылар өчен киңәш. Мәсәлән, анда төрле кеше, кем нәрсә телик, шуны сорый. Анда темасы юк. Кем нәрсә телик, шуны язып куя. И аңа инде комментарийларда язалар. Шулай итеп кара әле, булай итеп кара әле дип инде. И шуннан ул әйтә, менә көннәр буе дип, менә шушы әйберне укып, көлеп утырам. Кызыклыгыннан түгел, кешеләрнең менә шул язалар, шундый теге мәгънәсез киңәшләр бирүләреннән ди инде. Менә кирип укып кара әле. И мин кирип укыдым да, чыннан да ул теге бик кызык булды. Кай вакыт без теге кешедән киңәш сорыйбыз, кеше киңәш бирә дип, тегеләй мәгънәсезлекләр эшләп куябыз бит инде, менә ул киңәш итте дип. И шуннан менә ул ничектер китте, һәм киңәш кирәк пьесасы туды. Аны режиссер безнең артист Динар Хөснетдинов куйды. Шуннан менә ул минем беренче пьесам дип әйтим инде. Ә булай сценарийлар, әйе, шулайрак. Һәм сценарийлар, ниндидер кичәләр, юбилейлар, мин аларны эшлим һәм ниндидер миңа ул авырлык тудырмый. Менә безнең әле 14 көнне булды Муса Җәлил туына 120 ел уңаеннан аның оныгы Татьяна Малышева, алар һәм онык чыгы дип әйтгәндә инде, правнучка онык чыгы була бит инде. Алар дүртәү музыкантлар һәм безнең артистлар шигырьләр укыдылар. Мин ул концертны эшләдем, менә сәхнәдә ул 14 көнне узды. Һәм менә киләсе безнең бер юбилей, татар гимназиясының юбилее булачак. 24 көнне ул безнең театрда үтәчәк. Беренче гимназияның юбилее. Һәм аннары 30 мартта Клара Булатованы искә алу, аның тугына 90 ел, аны мин эшлим шулай ук. Шуңа күрә менә шундый әйберләр, алар гел булып торалар минем эшчәнлегем миндә дип. Сезнең репертуарыгызда. Әйе, менә шулай. Һәм мин аларны ниндидер теге мин генә эшли ала торган эш дип санамыйм. Кай вакыт безнең менә без гримеркада кызлар белән утырабыз, сөйләшәбез. Кызлар миңа әйтәләр: "Син хәтта үзеңнең кем икәнен үзең дә белмисең бугай, улаймы?" диләр инде. Мин бит тормышта бик гади кеше, теге мин кая чакырсалар шунда барам, нәрсә кушсалар шуны эшлим һәм аны мин генә булдыра алам дигән хис миндә уй юк. Менә миңа калса бөтен кеше дә аны эшли алалар кебек дип уйлыйм инде. Ялгышасыз. Бөтен кеше түгел. Белмим инде, бәлки ялгышамдыр. Бу беренче пьесагыз. Тагын язган, куелган пьесалар бармы? Чөнки мин беләм, сезне инде Татарстан язучылар берлеге әгъзасы булып саналасыз. Әйе, 24нче елда язучылар берлегенә мине кабул иттеләр. Бик зур имтиханнар белән дип әйтим инде. Мин аның кадәр без теге дәрес вакытында ниндидер китаплардан укып кына белгән язучыларның шулай 25 кеше тезелеп утырып, мине теге уртага мин чыгып бастым. Казанда бит инде бу язучылар берлегендә анда инде теге сораулар дип билет сораулары түгел. Теге син каян, ничек, нәрсәләр язасың, ниләр иҗаттасың, нинди язучыларны беләсең, ниләр яратасың. Теге әлбәттә мин бик каушадым. Мин шундый жәлләдем, артист булмаган, менә андый профессия кешесе булмаган кешеләрне анда мин генә түгел идем, кабул ителүчеләр. Шундый теге каушата торган, шундый процесс инде куркыта торган дип әйтим мине. Һәм сорауны ничек иде әле? Кая кирип киттем тагын? Зур кешеләр алдында каушадыгыз инде. Юк, әйе, сез ниндидер миңа бүтән сорау биргән идегез. Мин әйтәм, сез хәзер язучылар берлеге союзы әгъзасы, менә ничегрәк булды ул? Сез берничә пьеса язарга кирәк идеме? Пьеса юк. Ул беләсезме, минем китабым чыкты бит, шигырьләр китабы, Хаят дип исемләнгән, мин аны кызым исеме белән атадым. Шигырьләр китабы басылып чыкты. Ләкин ул аның өчен түгел, мин инде ничек дип әйтим, театрда казанышлар өчен. Менә театрда күп
концертлар, менә шушы юбилейларны эшлим бит инде, пьесалар, тагын балалар өчен бәйрәм, укучылар өчен бәйрәм белән герой җиңү көненә багышланган безнең кеше залда бара. 8 мартка багышланган теге монологлар, концертлар, андый әйберләр күп эшлим. Һәм ул әйберләр, мин аны белмәдем, аларның язучылар арасында ул шулай йөри икән. Бер сәхнәдә куелган әйбер, ул бер китап чыгуга тиң икән. Менә язучы буларак син язып эшләгән әйберең. Миңа шулай шалтыраткач, язучылар берлегенә без сезне кабул итәбез. Минеме? Минеме? Мин әйтәм, ни өчен? За что дим инде? Равил Расимович Сабиров, безнең Әлмәт бүлеге җитәкчесе. Равил Сабир. Әйе. Ничек инде дигән нәрсә өчен ди, менә шулай сине кабул итәләр, сине чакырдылар, син Казанга тыга барырга тиеш. Дим, яхшы, мин бик теге сөендем дә, аптырадым да, каушадым да дигәндәй. Менә шул, һәм менә безнең әле күптән түгел генә булды семинар драматургов лаборатория. Яшь драматурглар семинары узды, анда Мәскәүдән экспертлар килделәр, һәм анда менә җиңгән пьесаларны, анда безне 5 пьеса сайлап алдылар. Менә шуның турында сорамакчымын. Ул ниндидер заманча лаборатория буенча сез берничә этап уздыгыз бугай. Менә ничегрәк булды ул, нинди этаплар иде, һәм гомумән сезнең тәҗрибәгез кайтавыз нинди? Мин инде безнең театрда узды, ул менә аның җыеннары дип әйтик инде. Һәм безгә инде әйттеләр, иң беренче теге сез уйлап килергә тиеш түгел бер нәрсәдә, ниндидер әзер пьеса белән түгел, ул менә хәзер туа башларга тиеш. Укыту булдымы анда ниндидер? Анда укыту дип, анда инде театрдан читтә, иҗаттан читтә кешеләр бик юк иде. Бөтенләй гомумән инде теге аңламый торган. Әлбәттә студентлар бар иде берничә кеше, ләкин алар театрга йөри торган, аңлый торган кешеләр. Анда безгә шулай дигәч, чыннан да мин үземне чынлап та мин бу бик кызык. Чынлап та менә шунда утырып пьеса язып була микән, берәйбер дә уйламаган килеш. Һәм кемне нәрсә борчый? Менә кемне нәрсә борчый? Әйдәгез шул турыда сөйләшик. Менә шул сөйләшеп утырганнан кемне нәрсә борчый? Темасы, идеясы кирәк бит. Шунда мин чыннан да мине бер борчыган бер мәсьәлә бар иде. Борчыган дип тә әйтмим инде, ул кызык үземә. Безнең моннан берничә ел элек мин шулай Инстаграмда тап булдым безнең бер актрисаның битенә. Мин алай Инстаграмда утыра торган кеше түгел, карап бара торган. Сәхифәсенә әйе. Һәм ул иртәнге ашны ресторанда ашый. Төшке ашны ресторанда ашый, кичке ашны ресторанда ашый. Хәерле иртәләр, дусларым. Менә шушы бөтен әйберләр инде. Сәер дип уйладыгыз. Нигә әле мин ресторанда ашамыйм? Юк, ул көн сайын ул бик сәер чыннан да. Ул аның өчен бит акча булуы бик мөһим, материал ягы бик мөһим. Һәм мин аннан сорадым, син ничек мин әйтәм шулай акча җиткерәсең ресторанда? Бу миңа теге, аның акчасы каян бар түгел. Чынлап та кызык булды, әйе. Һәм беләсезме, мин нәрсә белдем? Ул нишле икән? Ясалма фәһем куллана. Юк. Ул үзе белән алып бара. Пятерочкадан ала салатлар, контейнерга салып үзе белән алып бара. Тәлинкә реквизитлар, кашыклар гел үзе белән йөртә. Ул анда сөйләшкән, сезнең нигезгә реклама булыр. Утырып кына турыйм әле шунда дип инде. Шул куя ул әйберләрен һәм төшерә шулай. Һәм беләсезме, мин нәрсә уйлап кайттым. Менә аның яныннан киткәндә, аның белән сөйләшеп утыргач, әлбәттә анда инде теге кызларча хихи ха-ха, ул теге мин аны ничек дип әйтим, гаепләмим, һәр кешенең үз эше бит инде. Ләкин мин нәрсә турында уйладым. Менә бу ярар, мин карадым, һәм мин бардым аның янына сорадым. Син чынлап та шулаймы? Мин бит беләм аның алай түгел икәнен, чөнки мин ул кешенең ничек яшәгәнен беләм. Ул мөмкин эш түгел икәнен, аның көн сайын ресторанда ашаганы мөмкин булмаган мин беләм. Һәм менә бу әйберне карый бит. Мәсәлән, көне буе шушы пятерочкада кассада утырып, 3 тиен акча эшләгән бер апаң күтәренеп кич белән кайтканда шушыны карый да, һәм ул кешегә ниндидер психологический яктан, психологик яктан ниндидер йогынты ясый торган әйбер. Кешеләр ничек яшиләр дә, мин ничек яшим менә. Ул бит ул эшнең ясалма икәнен күп кеше белми. Һәм менә шушы әйбер мине без нинди күңелгә ятмады инде сездән. Юк, ни өчен мин әйтәм, син аны алай эшлисең? Ни кирәк ул сиңа? Зачем син ни эшләп алай эшләргә? Менә ник алай эшләргә? Әйт. Менә шушы мине борчый. Һәм шуннан мин әйттем менә шушы лабораториядә, шушының турында сөйләдем. Һәм аның турында яздыгыз пьеса. Һәм мин яздым блогерлар турында, Юшкын дип аталган пьеса туды, һәм аны безнең менә эскизлар, һәрбер театрлар ул пьесаларны укып, шушы 5 пьесаны укып, үзләренә сайлап алырга тиешләр иде, һәм минем пьесаны Әтнә театры сайлап алган, һәм без менә эскиз барып, карап кайттык, 1 сәгать спектакль. Әйе. Димәк, анда да сез автор булып торасыз. Әйе. Афәрин, котлыйм. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт. Супер. Бу бик шәп.
Сезне котлыйм, Язучылар берлеге союзында булуыгыз белән дә. Әле беләсезме, менә Язучылар берлегендә дигәч, тагын бер әйбер әйтергә онытканмын, сез әйткәч кенә искә төште. Мин бит инде Чаллыда укыйм, бит. Һәм иң кызыгы нәрсә? Бүгенге көндә уку һәрбер кешенең үзеңә кирәк бит инде уку. Син үз ихтыярың, үзеңә кирәк. Ләкин бик мөһим менә укытучыларның сине аңлавы бик мөһим. Һәм сез беләсезме, минем менә татар әдәбиятыннан нинди билге икәнен? Юк, минем анда 3-ле. Ничәнче 2нче курстан башлапмы татар теле һәм татар әдәбиятына минем 3-ле. Ләкин безнең белән укыган урыс телле, исем фамилиялы урыс телле һәм алар татар телен русча укучы кызларның 5-ле. Чөнки алар дәрескә йөриләр. Бу университеттамы? Әйе. Мин дәресләргә кайберләренә йөри алмагач, спектакльләр уйнарга кайтып китәм. Менә шуның белән вот ул юк иде дәрестә һәм 3-ле. Ләкин бу бит инде менә дәрестә булмаган дип, менә сез менә аңлата алмыйм мин аны. Сез менә ничек беләсез? Бит инде язучылар дөрес түгел инде. Язучылар берлегендә. Бәлки укытучылар сездән күбрәк таләп итәләрдер инде. Беләләрдер сезнең потенциалны шуңа күрә. Просто тырышсың дип укытучыларны яклыйсыз инде. Белмим бит мин. Начар әйтәсем дә килми. Шул. Ярар, яхшы. Устык. Ярый. Берничә спектакль яздыгыз һәм чараларның сценарийларын язасы булып чыкты шулай бит. Кайвакыт ниндидер акцияларда да катнашасыз бугай. Менә мин сезнең белән ничек таныштым? Бу 1 ел элек иде. Мин Әлмәт шәһәрендәге укытучылар өчен уздырылган семинарда бер мәктәптә булдым һәм сез анда чыгыш ясадыгыз. Әйе. Шунда сезнең номерыгызны алып калдым һәм шуннан бирле инде сезне ачык, шунда ихлас, самими кеше булуыгызны аңладым. Чөнки мин үзебез лицейга да сезне чакырган идем. Сез татарча диктант акциясендә кушылдыгыз, ләкин инде язучы буларак түгел, диктор буларак. Менә бу тәҗрибәгез турында да сөйли аласызмы бер-ике сүз? Беләсезме, мин сездән кайткач ул көнне, менә ул диктанттан соң йоклый алмыйча яттым. Мин шуның кадәр борчылып, ник бардым мин монда? Ник бардым мин монда? Ул бит шуның кадәр җаваплы эш икәнен мин аның менә ул эш узгач кына аңлыйсың бит инде күп әйберләрне. Монда мин әйтәм, шуның кадәр яхшы диктор дип аталам инде, аның дөрес сүз әйеме? Диктант әйтеп торучы бит инде. Булгандыр бит инде миннән башкада. Ник мин әйтәм, мин монда кысылып йөрдем инде дип үземне шуның кадәр сүктем, белсәгез. Мин бик тә риза түгел идем үземнең ул көнне эшләгән эшемнән. Мин теге ситуацияны тиз җибәрә торган кеше, менә узган бүткән әйбер өчен борчылып утыра торган кеше түгел. Бу очракта мин нишләптер шуның хәтле борчылдым, бик борчылдым. Хәзер мине дә борчыды инде бу сүзләр. Бәлки киләсе елга мин инде яхшырак әйтермен, сез мине чакырсагыз. Сез борчылмагыз, барсы да яхшы узды. Менә ничек бар, шулай кирәк иде. Мен шулай узды. Бу сезнең өчен тәҗрибә, һәм безнең өчен дә тәҗрибә. Без бераз бу процессны кызык эшләргә тырыштык. Чөнки мәсәлән Казанда да бит профессиональ дикторлар дип әйтик. Алар барысы да профессиональ түгел инде. Фуат Галимуллин бар. Башта анда блогерлар да укыйлар, җырчылар да укыйлар. Берсе дә аларның профессиональ теге диктант текстын әйтеп торучы түгел. Ләкин шулай да бу тамашачы өчен кызыклы. Менә шулайрак без кызыксынуын арттырырга, әти-әниләрне күбрәк чакырырга теләгән идек. Бу чарага килүегез өчен рәхмәт. Борчылып торасы юк. Без сезгә бик рәхмәтле бу чара өчен. Һәм бу чарадан тыш сез тагын шәһәрдә дә үткәрәсез бугай. Ниндидер тере сүз дигән проект булды бугай. Сез шәһәр урамнарына чыгып, поэтларның шигырьләрен яңгыраттыгыз. Троллейбусларда, әйе, безнең ул инде бик күп еллар элек, 5-6 гына ел элек түгелдер инде, аннан алдарак булгандыр. Кешеләр ничек кабул итә моны? Беләсезме, аптырап китәләр. Китаптан укыганда безнең бит эш күплеге белән җитешмәүлек кенә гаип дип әйтәм инде, безнең гаип бар. Шигырьне китаптан укыганда кеше синең кулыңда ничектер китапны күргәч аптырамыйрак кебек. Менә булды шундый берсендә шундый хәл. Бер кыз, безнең Фаил Сафиуллин дигән артистыбыз бар. Беләм җырлаучы. Әйе, җырчы егетебез. Шулай ул анда бит инде тотынып тора торган иләр. Шулай тотынып тәрәзәгә карап бара, и бер кыз бара. И шуның колагына шигырь укый башлаган. Ул кызның аптырап китте, як-ягына карана, булай да борылып баса, булай да борылып баса. Аннан икенче сөйләп башлый, аннан өченчесе сөйләп башлый. Теге көтмәгәндә булу. Аннарыгын аңлашыла. Бүтән төрле эмоциялар, әйе. Китап белән булганда кеше инде күрә бит, әлбәттә бик яраталар. Бик, мин хәтта үзем дә
аптырап, теге шуны хәтер кара мин әйтәм, без яратабыз бит кеше сүгәргә. Йөрмиләр инде, тыңламыйлар инде, белмиләр инде дип әйтергә. Ә монда бик рәхәтләнеп тыңлыйлар һәм бик яратып кабул итәләр. Шәп, бик кызыклы проект. Минем дә ул троллейбуста буласым килә. Кайчанрак була? Мин сезгә шалтыратырмын. Без шушы тукталышта хәзер утырыгыз дип ярыймы? Бик яхшы. Сөйләштек, язып куябыз. Менә рольләргә килгәндә, сез инде дистәләрчә рольләр уйнадыгыз театрда. Куян баласыннан алып, ир кеше рольләренә кадәр. Сезнең менә бу рольләр арасында үзегез менә сезнең өчен үз рольлегез нинди? Кайсысын алга планга чыгарасыз дип әйтик? Кайсы сезнең күңелегезгә якынрак? Беләсезме, менә режиссердан күбәй бер тураймы? Менә режиссер күрә белсә, ничектер без бит өйрәнгән, менә мәсәлән типаж, мәсәлән мин режиссер ди, сез артист инде мәсәлән, әйме? Мин сезгә бирәм ди инде берәр роль инде шундый, әйме? Шундый менә, шундый мачо берәр роль инде, әйме? Да, менә шундыйрак. Менә шундыйрак рольне бирәм. Һәм ул сезнең бик яхшы килеп чыга ди, мәсәлән инде, әйме? Һәм икенче юлы спектакльдә тагын шундый роль бар. Ул бит аны бик яхшы эшләй, әйдә аңа бирик әле теге. Тагын шуны эшли. Стереотип. Әйе. Фикерләр. Бераз да икенчесе килә, андый рольне карый, ой, әйбәт икән, әйдә тагын аңа бирик. Менә мин андый әйберне кабул итмим. Минем бик тиз кайфым төшә. Әгәр дә миңа, мин бит инде моны эшләдем дип әйтәм мин сразу теге. Һәм режиссерга барып әйтәм, мин бит инде эшләдем моны, тагынмы. Һәм кешеләргә, менә кайбер артистларга барыбер инде ул кешенең үзеннән дә торадыр. Ярар роль бармы, бар бит, эш бармы, бар. Һәм ул аны беренче тапкыр түгел инде, башкара белә. Башкара белә, нәрсә йөреп чыгырмын, шунда йөреп торамын, нәрсә дип инде. Тагын берәр премьера чыгарабыз, спектакль яңадан тамашачы алдына дип. Мин хәтта менә баш тартканым бар шулай. Ярар алайса, мин сине урысча әйттин, заменю, если сине не устраивает бу нәрсә. Ярар дидем мин, ярар, алыштырыгыз мине, мин тагын шуны эшләмим. Һәм ул гадәти күренеш бугай. Мәсәлән, бер рольгә берничә актер куялар бар. Ике актер. Бер-берсен алмаштыралар. Ул бит инде дөньяда төрле хәл булырга мөмкин. Ансы шуның белән бәйле. Һәм менә Сәрдар Тагировский безнең баш режиссерыбыз килде бит инде. Бу иммерсив театр томашыгыз. Килде һәм ул миңа бирде менә шушы бабайны, мин Сәгыйд ролен уйнадым. Анда дагы ул миңа биргән иде, ялгышмасам, ниндидер бер кыз, кем икәнен хәтер әйтә алмыйм. Менә шушы мин әйткән әйбер буенча миңа ошаган, мин ул үзем. Минем андый роль уйнаганым бар дип әйтмим, ул анда әллә ни эшләргә кирәкми. Менә киенеп чыгарга да шулай сүз сөйләп йөрергә инде. Һәм мин аңа әйттем. Мөмкин булса, мин баш тартам. Теге ниндидер үпкәләү түгел, үзем менә баш тартам. Ул бер-ике көннән миңа шалтырата. Киләле, менә мин бер уйладым ди, шундый кызык әйбер киләле. Һәм миңа әйтә, син менә шул бабайны уйныйсың. Минем башта мин күлдем. Әйтәм, сез теге бик гади роль бу минем өчен дип, теге хатын-кыз роленнән баш тарткач бигрәк инде артыгын теге кыламагыз дигән күк инде теге бабай дигәч. Юк, артыгы булачак, анда инде гримерлар белән килеп, Мәскәүдән гримерлар килеп, монда безне укытып, өйрәтеп, ничек грим саларга, ничек барысын да анда миңа теге пляж ябыштырып башка. Зур эш бик мин анда менә без аны уйныйбыз 2 тапкыр көнгә куйганда, чөнки аның декорациясе бик җайсыз, һәм анда бик зур әзерлек таләп итә торган спектакль. Шуңа күрә без аны бер әзерләнгәндә 4 тапкыр уйныйбыз 2 көн рәттән дип әйтәм инде. Менә тамашачылар белмидер, безнең караучылар, бу беренче татар иммерсив спектакль дип атала. Шулай дип атадылар бугай. Узган елда гына чыкты һәм 3 өлештән тора, хәтерләм. Дөрес әйтсәм, татарча, русча һәм русча. Мин татарча өлешенә барган идем, миңа бик ошады. Менә калган өлешләренә дә барасым килә. Һәм бу спектакльдә бөтен актерлык составы диярлек катнашты һәм шулай ук көллият укучылары да катнашты. Әле алай гына да түгел, бу безнең монда бөтен артистлар гына түгел, бөтен театр катнаша, ул бөтен театр бинасы буйлап. Һәм ул театр бинасы буйлап тамашачы йөри. Менә бу закулисье, сәхнә артын күрә инде. Анда мин төп геройның Евгений Борисович төп геройның дустын уйныйм инде. Дус Иратны дип әйтим инде. Ул төп герой минем ирем Илсур Хайретдинов. Һәм безнең анда шундый сәхнәләр бар инде. Без аның белән анда саунада, мунчада утырабыз икәү. Һәм ул миңа әйтә инде, менә хатынымны яратмыйм.
яшь кызга гашык булдым һәм мин аңа үземнең киңәшләремне бирәм инде. Бу бик кызык яңгырый. Бик кызык һәм менә мин бик рәхмәтле Сәрдәргә, баш режиссерга. Һәм мин аның үзенә дә әйттем, мин әйтәм, мин бик шат, бик рәхмәтле һәм бу артист язмышында, тарихында бәлки бер генә тапкыр була торган әйбердер. Бу барлык кешегә дә бирелә торган бәхет түгел. Алга таба кайчан куелачак менә бу йорт спектакле? Русчага ничек тәрҗемә ителә? Йорт спектакле Дом юности моей. Дом юности моей. Бу безнең була хәзер төгәлдән соң ялгышмасам, 21-е, 22-се. Нинди ай? Менә бу айның. Шулаймы? Менә киләсе. Аны Менә бу атнаның билетлар калды. Шимбә, якшәмбе. Мин белешермен. Алла бирсә сезгә хәбәр итермен, яхшымы? Бик яхшы. Сез татарны карадым дисез, әйме? Мин татарчасын карадым, менә калган. Икесен карамадым. Икесенең берсен карай. Бу безнең менә бу атнада, получается, Шимбә һәм якшәмбе көн, 2 көн рәттән була. Көндез 2-дә һәм кичке 6-да 2 көндә. Шәп. Әле мин шундый бер кызык монысын инде белмим, бәлки кисеп ташларсыз. Тамашачыларны да чакырабыз. Дом юности моей йорт Тамашачыларны әлбәттә чакырабыз. Һәм бер кызык әйбер, менә яз көне, менә узган теге язда уйнаганда безнең анда 2-дә спектакль һәм кич белән бит инде. Ә минем ул ябыштырылган әйберләр, алар алынмый. Мин аны төнне генә алам үземне өйгә. Мин өйгә кайтканым бар шулай. Бабай булар. Чөнки аны Ирегез ишеге аша бабай килгән. Без машинада кайтабыз, ике бабай. Ул теге бик аны авыр алырга, бик күп вакыт. Ә миңа ничектер өйгә кайтырга кирәк. Мин бу ни белән йөрим инде көне буе шулай. 2-гә дип ясыйм да, 2-дә уйнагаш 6-га кадәр алмыйм инде шулай. 6-да тагын уйныйбыз. Шуннан узган ел бу ураза ае иде. Мин шулай егетләр барысы да ураза, анда гримнар бик авыр. Көндезге спектакльдән соң урамга чыгып йөри алмый беркем дә. Өенә дә кайта алмый. Анда бөтенесе шундый ниндидер бүтән төрле кыяфәттә дип әйтим. Урамга чыга торган түгел. Һәм мин бәлеш белән аларны сыйларга булдым инде. Бер апага шалтыраттым да, мин әйтәм, кичтән инде. Шулай ярар, ап килеп бирерләр. Доставка. Хәзер моны чыгып алырга кирәк бит инде. Бит пляж. Хәзер сез сөйләштегез, бабай чыкты. Мин чыктым. Әле ул төп нигә килгән иде? Тамашачы керә торган фоттан, анда бит зур баскычлар. Мин чыктым да, басып тора бер җегет, шулай тоткан инде. Мин килдем дә, мин әйтәм, исәнмесез, ни дим? Юк ти инде, ул русча әйтә инде. Юк ти, миннән дә ризада должна забрать ти инде. Ризда чыга дип әйттеләр. Мин әйтәм, мин дим инде, юк ти инде, ризда ди инде. Теге курка миннән. Көчкә алдым теге бәлешне. Бирми, мине танымый, мин бит инде пляж. Көчкә алдым, яңадан шалтыраттым. Ул тоткан, бәлешне кысып, мин бу яктан җылкыйм, ул теге яктан җылкыйм. Ике яктан җылкыйсыз, бер яктан. Ул әйтә, торып торыгыз, хәзер мин шалтыратам, уточню ди инде. Мин әйтәм, бу мин әйтәм. Ну сез бит хатын-кыз тавышы белән, яки бабай, бир бәлешеңне. Аптырады инде ул мине күргәч, теге куркып киттеме соң инде. Шундый хәлләрдә була, шуңа күрә көндез без инде бик урамга чыкмаска тырышабыз ул спектакль вакытында. Яхшы. Башка спектакльләргә килгәндә, бүген без тапшыруда Равил Сабирның исемен яд кылдык. Менә аның спектакле буенча Фәхрине үтереп ташладылар. Шулай спектакль куелды. Андагы ролигез бармы сезнең? Анда беләсезме, анда бит шундый кино спектакль дип әйтәбез бит инде без аны. Анда менә сәхнәдә бара торган өлеше һәм экран. Сез аны карамадыгызмы? Һәм анда экран, һәм аны режиссерның шундый табышы дип әйтик инде, ул шундый ул аны шулай итеп күз аллаган. Сәхнәдә генә барган өлеш кенә җитми, алар сөйләгән хәлләрне без экраннан күрсәтәбез. Һәм аны кино итеп төшерделәр. Аны Казанда да төшердек, без Әлмәттә дә төшердек. Менә ул кино өлешендә мин бар, сәхнәдә анда бер кыз һәм 4 герой ират уйный. Бөтен калган бөтен труппа анда төште. Бөтен труппа ул менә шул кино өлешендә, ул спектакльне. Сезгә ничек ошадымы менә мондый форматта? Миңа бик ошады. Әлбәттә, ул шундый менә ничек дип әйтим, масштабный, шундый теге чынлап та зур эш. Ләкин аның менә шул әзер өлеше бит инде әлбәттә ошамаска мөмкин түгел. Менә ул әзерлеклелек процессы бик авыр инде, бик авыр. Чөнки кино төшерү ул үзе бер хезмәт. Сәхнә өлешендә куярга кирәк бит, ул бит аны эшләргә кирәк режиссер буларак. Төшердең дә куйдың түгел. Бу өлешендә эшләргә кирәк. Шуңа күрә ул бик зур эш булды. Шундый зур эш аны Александр Долматов куйды. Режиссеры менә бу кеше китә җыры кала киносының режиссеры. Шәп. Демәк, кинода да төштегез, киноларда төшәсезме? Киноларда
Беләсезме, Төшкәнегез бармы? ТМВда күрә алабызмы сезне? Төшкәнем бар. Менә шушы кеше китә җыры кала сериалында төштек инде, тоже Әлмәт театрыннан бик күп артистларны алды Саша. Беләсезме, мин шундый кеше, хәзер бит режиссерлар артистларны яхшы беләләр инде. Менә театрларга да йөриләр бит инде. Әгәр дә миңа килеп, менә Рездә мин сине шундый рольгә чакырам, менә шундый кино төшәм дип әйтмәсәләр, мин бармыйм. Кемнәрдер менә кастингларга йөриләр бит инде. Мин ялгышамдыр бәлки. Бәлки мин хәзер кемдер мине ачуланыр, сүгер, алай түгел, былай дир. Ләкин алар бит инде мине мәсәлән беләләр. Анда барып, ниндер текст укып, мин кемне шаккатырам да, кемне белмим. Мин йөрмим кастингларга, юк. Аңладым. Ярый. Менә спектакльләрдә дә күп уйнадыгыз. Кайбер спектакльнең авторы сез дә булдыгыз. Беренчесе, кайсы режиссерларны якын күрәсез һәм икенчесе, кайсы драматургларны якын күрәсез? Гомумән, әлбәттә дисез. Сез уйнаган спектакльләрдә. Беләсезме, драматург буларак, әлбәттә Илгиз Зәйниевны әле уздырган кеше юк. Юк, бу инде мин бүгенге көн турында. Бу сезнең фикерегез? Юк, бүгенге көн драматурглар турында, исән-сау драматурглар турында сүз бара инде. Әлбәттә безнең классикларыбыз белән беркем дә ярышмый да, булышмый да, бүгенге көн турында әйтәм. Илгизнең шундый ниндидер бер йомшаклыгы режиссер буларак та, ниндидер менә кешегә каты бәрелмәү белән ул артисттан ничектер менә чыгара ала. Артистның эшен күреп ала белә. Кемгә ничек кирәк бит? Кемне кычкырып чыгаралар. Иҗади якын килә. Кемдер гомумән йомшаклык белән инде. Илгизне мин язучы драматург буларак әйтәм инде. Режиссер буларак минем без менә Әрәмисе дигән Илгиз Зәйниевның Әрәмисе пьесын куйган иде Байрас Ибраһимов. Байрас абый. Казах? Юк, ул Башкириядан. Ул Әлмәт театрында главный режиссер булып та эшләгән кайсыдыр елларда. Аннары киткән. Менә ул минем яраткан, миңа эшләргә комфортны булган режиссер дип әйтер идем. Менә ул режиссер буларак, менә нишләптер ул минем шунхатлы күңелемдә калды. Шәп. Илгиз Зәйниевның кайсы спектакле Әлмәттә бара? Илгиз Зәйниевның менә шушы Әрәмисе спектакле пьесасы бара, Хыял йорты, Мәхәббәт элмәге, тагын Җиләкле җәй. Һәм Качакларны ул качаклар аныкы түгел, ул режиссер буларак аны куйган иде. Ул инде безнең репертуарда бармый. Шушы спектакльләре бара. Барсында да уйнайсызмы? Барсында да уйныйм. Кайсы мин роль турында сорадым инде. Менә иң яраткан ролегез сезнең шул Мингали? Мин Сәгыйтме? Мин Сәгыйт булып чыктым. Бабаймы? Юк, бабай роле әлбәттә ул бик кызыклы минем өчен. Кызык процесс, мин аны булдыра алам микән, юк микән, үзеңне теге ниндидер зона комфорта дибез бит инде чыгара торган. Кайсы роль сезгә күбрәк ошый? Кайсы жанрдагы? Комедиямы, драмамы? Драма Ничә күрәсез? Кешене елатырга яратасыз? Үземдер еларга яратамдыр. Елатырга түгел, үземнең күңел халәтем шундыйрактыр. Тормышта мин бик ачык кеше, мин елаганым юк тормышта. Елаганым юк тормышта дип инде әлбәттә кеше янында турында сүз бара. Ләкин айга 2 тапкыр бикләнеп, әйбәтләп, бөтен бер нәрсә дә калдырмыйча елап алу минем расписаниедә. Хәтта быел үтәдегезме? Быел үтәдем. Яхшы. Галочка куйдым. Быелга булды, Шулай ук театрда сезнең өстәмә эш белән шөгыльләнүегезне беләм. Сез подкастлар төшердегез бугай актерлар белән. Яки 10 җавап тапшыру. Ниндирәк формат ул, ничегрәк булды бу эшегез? Ул менә сезнең белән без кебек, шулай һәрбер артистны мен чакырып, менә шул безгә бит инде телевидениегә бару, Казанга каядыр бару бик ерак. Аның өчен көн сарыф итәргә кирәк. Шулай мин уйладым да, безнең артистларны нишләп әле үзебез төшермибез үзебезне дип, менә шулай шәхси тормышлары турында, иҗатлары турында сөйләшеп утыру форматы иде ул. Мин артистларны һәрберсен, ялгышмасам, һәрберсен чакырдым, төшердек. Һәм ул эшнең ничектер минем өчен кызыгы бетте димме соң. Шулаймы? Ничә чыгарылыш ясадыгыз? 30-дан артыктыр. 30 актер белән әңгәмә кордыгыз. Һәм ничектер менә шулай, гомумән һәрбер эшнең бит инде бу бит инде без конца дип әйтим инде, вечно бара алмый бит инде. Шуңа күрә аның ничектер минем өчен кызыгы бетте. Аны сез үз ихтыярыгыз белән, үз теләгегез белән башкардыгыз. Үз теләгем белән менә чакырдым да шулай артистларны, 1-2 артистны әйтәм, менә шулай мин тапшыру эшлим.
Киләсезме? Киләбез диделәр. Шулай оператор белән сөйләшеп, вакытын үзем куя идем, үзем чакыра идем. Без кайдан карый алабыз бу тапшыруларны? Мин оска куермын. Бу инде узган Сылтамасы. тапшырулар бит инде, Әйе. яңалары бит инде безнең юк. Кайсы шелтәрдә Инде чыга? бу ВКонтакте. ВКонтакте шелтәрендә. ВКонтакте шелтәрендә, Мөмкин булса, театрның мин сайтында. оста сылтамасын куермын. Сез дә кирип карап чыгасыз. Әйе, рәхмәт. Бу бик яхшы форсат теге татар телен өйрәнүчеләр өчен яки камилләштерергә теләүчеләр өчен шул рәвешле татар теле белән яхшырак тагын да кызыксынырга дип әйтим. Менә мәсәлән, сез китаплар язасыз икән, китаплар укыйсыз да дип беләм. Китап укырга вакыт бармы һәм нинди китап хәзерге вакытта татар телендәге китабын укырга киңәш итер идегез тамашачыга? Татар телендәге китапларны беләсезме? Хәзер инде без шундый заманга җиттек. Ниндине укысагыз да ярый дия торган. Татарча булсын гына дигән. Үзелеп укыган берәр китабыгыз бармы? Үзелеп укыган, менә хәзер мин әйтсәм, әгәр дә мин татарча китап үзелеп укып ятам дип, мин инде алдарга мәҗбүр булачакмын. Бүгенге көндә уку турында әйтәсез бит инде, әйме? Бүгенге көндә мин укыйм Жанет Уоллсның Замок из стекла дигән китабын. Менә татарча булмаган инде бу китап, әлбәттә. Искиткеч яхшы китап. Менә әгәр дә теләүчеләр булса, алыгыз укыгыз. Хәтта менә кино караган кебек, менә аерыла алмыйча укыйм. Татар әсәрләренә килгәндә, бәлки үзегезнең шигырь җыентыгын киңәш итәсез. Мин сезгә укырга үземнең шигырьләр җыентыгымны тәкъдим итәм. Бүгенге көннең иң яхшы китабы. Менә әйттердем, иң яхшы. Сез канәгать булдыгыз? Яхшы, бүген сезнең белән бик яхшы, кызыклы әңгәмә кырдык. Сез шундый күп кырлы шәхес икән, сезнең белән шулай якыннан танышмаган идем, белмәгән идем. Хәзер инде безнең тамашачыларыбыз да күбрәк белер дип ышанам. Безнең соңында кичкенә генә рубрика бар, Блиц дип атала. Мин сезгә сораулар бирәм, ике төрле җавап, шуны берсен сайлап аласыз. Сез җавабын да әйтәсез, әйме? Әйе, җавабын да әйтәм. Сез берсен сайлап әйтегез. Әзерме? Әйе. Яхшы. Менә сәхнәдә сез күбрәк көчле хатыннарны уйныйсызмы, әллә назлы кәләшләрдәме? Кайсы якынрак сезгә? Кайсы образ? Аңладым. Пьеса язганда кайсысын якын күрәсез? Тамашачыны көлдертә торган көлкеле диалоглар язумы, әллә геройның язмышыннан үксеп елатучы тормыш өзекләреме? Көлкеле диалоглар. Ошый мен. Алар тормышка ям өсти. Әйе, һәм алар миңа ничектер җиңелрәк бирелә. Аңладым. Так. Иң куркынычы менә премьерада текстны онытумы, әллә режиссер Динар Хөснетдиновтан шелтә алумы? Динар Хөснетдиновтан шелтә алу, ул бөтен әйберләрдән дә куркынычрак. Шунда куркыныч кешеме ул? Но режиссер бит инде ул, режиссерлар алар шундыйлар. Аның исеме берничә тапкыр әйтелде безнең тапшыруда, аны да чакырырга кирәктер безнең кунак буларак. Әлбәттә. Мин аңа сәлам әйтермен. Яхшы, яхшы. Так. Менә нинди премия? Сез бит 2 ел рәттән премия алдыгыз. Ел актеры 23нче елда, 24нче елда Рафаэль Хөснетдинов. Рафаэль Тухватуллин премиясын алдыгыз. Менә сезнең өчен кайсы премия мөһимрәк һәм күңелгә якынрак? Актриса буларак уйнаган ролегез өченме, әллә драматург буларак язган әсәрегез өченме? Бу шундый сорау. Хәзер мин тегесен дә бусын да аерып әйтә алмыйм. Ләкин шулай да ел актеры премиясы ул минем 1 еллык, 2 еллык хезмәтем өчен генә түгел. Менә театрга килгәннән башлап, менә 2023 елга кадәр мин 11нче елда килдем һәм 23нче елда беренче тапкыр театрдан бердән-бер премиямны алдым дип әйтәм инде, әйме? Һәм шуңа күрә бәлки ул миндә ниндидер күбрәк эмоциялар тудыргандыр. Шуңа күрә. Ләкин Рафаэль Тухватуллин премиясы ул күпкә дәрәҗәлерәк һәм бөегрәк, зуррак дип саныйм статусы буенча. Икесе дә безнең өчен иң кадерле матур премия. Әйе. Шулай булып чыга. Ике вариантның берсен сайлагыз хәзер. Шүрәле уйнаргамы, әллә аның турында пьеса язаргамы? Пьеса язарга. Үзгәртер идегезме классиканы? Шүрәлесен үзгәртмәс идем мин аны. Мин аны урманда итмәс идем, безнең арада итер идем. Димәк, реаль кешеләр арасында шүрәлеләр дә бар. Әлбәттә. Сезнең күргәнегез юкмы ди? Сүз уңаена мин шүрәле уйнаган бар. Шундыймы? Менә шундый бераз Нәбит, ничек әйбәт, яхшы. Кызыклы рәвештә. Иң рәхмәтле тамашачы кем? Балалармы, олылармы? Балалардыр. Самими? Әгәр дә алар рәхмәтле булсалар, алар рәхмәтле булуларын яшермиләр. Әгәр дә булсалар, килсәләр, күрсәләр, карасалар, эмоцияларын яшермиләр дип әйтәм.
Яхшы. Менә әлбәттә пьеса язганда сез илһамны кайдан аласыз? Нефть вышкасыннанмы, әллә якындагы табигать авыл күренешләреннәнме? Якындагы табигать авыл күренешләреннән, ләкин Әлмәттән түгел. Әлмәт табигатыннан түгел. Мин Әлмәттә табигатьләргә сокланып, авыллар буйлап йөрим дип үземне мактана алмыйм, алай әйтә алмыйм. Эш белән ий арасында гына Әлмәттә мин яшим, йөрим, ләкин менә Туган якларым туган Мамадыш. як, беләсезме, ләкин туган як иремнеке. Менә нишләп ул шундый сәер хәл, Илсур туган авыл мине күбрәк илһамландыра. Кайсы авыл? Азнакай районының Шуар Абдул авылы. Кызык. Репетициядә сез күбрәк партнерлар белән бәхәсләшәсезме? Яңадан әйтим әле. Репетициядә сез күбрәк партнерлар белән бәхәсләшәсезме, әллә үз-үзегез беләнме? Менә шундый четерекле моментлар турында әйткән идегез бит. Күбрәк партнерлар беләндер. Үзегез белән түгел. Башта бит гаепне кешедән эзлисең. Үзең гаебеңне күргәнче башта бит инде кешедән әйтәсең, аны синең аркаңда дип әйтәсең. Без бит эмоцияга бирелеп китә торган халык. Аннары тынычланасың да, үзеңнән эзли башлыйсың әкрен. Мен уйлаган идем, үзегез белән бәхәсләшәсез дип. Үзебез белән дә бәхәсләшәбез, әйтәм бит. Ансы иң мөһим, артист үзе белән бәхәсләшергә тиеш. Ише белән, үзе белән. Менә шушы эмоцияларга бирелеп китү моментында башта инде партнерлар белән бәхәсләшеп аласың, тиз генә. Мәсәлән, теге ир-ат ролен уйнаганда әйтәсез. Юк, Резидә, син алай уйнамыйсың, ир-ат роле. Бераз тавыш калынрак булырга тиеш. Менә монысы яхшы. Хәзер бит син ир-ат булып киттең, хатын-кыз түгел. Нәрсә дип әйтәсең? Мин сине нигә әйтәм? Син бит үзең әни кеше. Булмыймы андый бәхәс? Була. Ул табигый хәл. Булырга тиеш, конечно, әлбәттә. Ярый, киләсе сорау соңгылардан берсе. Әгәр сезнең тормышыгыз спектакль булса, комедия булыр идеме, драма булыр идеме? Нинди булсын? Драма булмас иде инде, әлбәттә. Юк, драма булмас иде. Мин бик бәхетле кеше, бик шундый рәхәт тормышта яши торган кеше. Ләкин тормыш булгач бит төрле вакытлары була инде, көлеп кенә дә йөрмисең. Икесе дә бәлки. Драмасы юк инде, мелодрама. Кайбер моментлары мелодрамадыр, кайбер моментлары комедиясы күбрәктер. Ансы безгә җитми, әлбәттә, безнең тормышта барысы да булса, теге баланс булса, алтын урталык дип әйтик. Тормышыбыз кызыклы, күп кырлы булыр. Сезнең кебек бүген безнең кунагыбыз күп кырлы талант. Ул язучы да, ул актриса да, ул киләчәк укытучы да, ул әни кеше дә, ул яхшы дус та, ул бабай да, ул куян да, һәм башка төрле рольләрне башкаручы да. Бик зур рәхмәт сезгә әңгәмә өчен. Сезгә бүләкләрне тапшырсам. Бүләкләр дә бар. Так, беренче чиратта мин әлбәттә актриса булгач, сезне үзем уйнаган спектакльгә чакырасым килә. Бу 27 мартта булачак. Хыял йорты спектакленә чакыру билетлары. Мин сезне көтеп калам, дусларыгыз белән, коллегаларыгыз белән бәлки, белмим, үзегез карарсыз. Һәм бусы кичкенә генә мин шундый балалар ашарга бик нык яратам. Бик нык яратам. Һәм без гадәттә каяда булса кунакка барганда, без бит инде үзебез яраткан әйберне башкалар да яратадыр торгандыр дип. Шуңа күрә бу реклама түгел, бу бары тик мин ярата торган кәнфит. Бусы да сезгә. Бик зур рәхмәт, безгә балалар да менә шундыйрак кәнфитне бирәләр. Укытучы көннәренә. Балалар белән бергә ашарбыз тәмле. Укытучы булырга кирәк булса. Миңа. Уразалар беткәч. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмә өчен. Кызыклы фикердәш булдыгыз, арадашчы, сәрдәшче һәм кунак. Рәхмәт тамашачыларыбызга. Бүгенге тапшыру сезгә ошагандыр дип өметләнәбез. Сезнең белән саулашабыз бүгенгә. Шуның белән шул киләсе тапшыруларда күрешербез. Сау булыгыз.